Зейда шаңғы роллерлары бойынша Россия Кубогы финал ярышлары дәвам итә. Ярышларның 3-нче көнендә спортчылар шәһәрнең Ефимов урамында спринтта 200 метрга узыштылар. Россиянең 31 төбәгеннән 138 спортчы стартка басты. Катнашучыларның яшьләре 16-дан башлана. Из числа проведенных соревнований это лучший спринт вообще в масштабах России, без всякого преувеличения. И условия прекрасные. Во-первых, и погода сегодня благоприятная. Ну а во-вторых, вы сами видите, как постарались организаторы. Татарстан командасы спортчылары арасында Зейка Заолина Валиуллина да бар. В принципе, я собой довольна. Немножко не хватило скорости. Такую дистанцию я бегу в первый раз. И... Посмотрите на технику. 72 номер перед вами. Все равно все нормально. Ну да, асфальт был хороший. Недавно проложили, все в принципе хорошо. Ярышларны карарга килгән кунаклар арасында спорт мастеры Россиянең атказанган тренеры Галина Шлыкова да булды. Ул ярышларның югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтте. 2 дня у нас были на роллерах медленных, так мы их называем. В основном выступали лыжники. Я хочу сказать, что столько народу приехало, мы не ожидали. В общем-то, Заинск побил рекорды по количеству участников территорий. Если у нас последние соревнования были 25 территорий, сейчас 31. По составу участников все сильнейшие роллеристы здесь, особенно в спринте. Ярышлар өчен спорт бәйрәме буларак узды. Янәшәдәге Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында мәдәни программа оештырылган. Узышлардан арып килгән спортчылар өчен кайнар чәй һәм коймаклар әзерләнгән иде. Спринт буенча ярышлар спортчыларны бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. 27 сентябрьдә башланган шаңгы роллерлары буенча Россия Кубогына финал ярышлары 2 октябрьдә Ялтызей спорт әзерлеге үзәгендә төгәлләнде. Бу көнне спортчылар 30 һәм 15 километр араларга ярыштылар. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.